Хәзерге вакытта бу техникалар 16 метр тирәнлектәге карьерда эшли. Зур чүмечле экскаватор һәм аның янәшәсендә драглайн җайланмасы. Гади генә әйтеп әйткәндә, таш ватучы машина. Олы кисәк ташларга металл йодрыгы белән бер генә сугып ала. Тегеләре шул мизгелдә таралып китәләр. Алга таба экскаватор бу кисәкләрне КАМАЗ йөк машинасына төйи һәм аларны өскә алып менәләр. Карьерның иң тирән урыннары 20 метрга кадәр җитә. Ташның беренче катламын гадәттә 12 метр тирәнлектән алалар. Шуннан соң грунт чистартыла һәм икенче катламга күчәләр. Иң күп дигәндә 3 катлам таш чыга. Аны актарып алганнан соң чокырлар янәдән элекке халәтенә кайтарыла. Бу эш өчен Т-170 тракторын ерләүче Анатолий Егоров җаваплы. Ул юлчы җәмгыятендә 2005 елдан, ягъни коллектив оешканның бірінші көннәреннән үк. Рекультивацию делаем, возвращаем, так сказать, природе внешний вид. Что природы взяли, камень не вернем, во внешний вид, облик, так сказать, лицо земли. Возвращаем на место, равняем. Вот эти все ямы закапываем, чтобы красиво стало после нас, кстати. И незаметно, да, остается? Нормально, не знаю, вот как сказать. Вот, ровно стоят. Более-менее все равно возвращаем к прежнему состоянию. Әлеге карьер Атарка авылы янәшәсендә урнашкан. Оннан чыгарылган ташларны ваклагычка салалар. 10 тонна таш 10 минут эчендә вакланып та бетә. Биредә аны 3 төрле фракциягә бүлә алалар. Моңа өстә басуларга кертү өчен аерым улактан известь бүленеп алына. Комны да аерым җыялар. Эшкә яраксыз материал киредән карьерга күмелә. Таш белән комга территорияда озак тоткарланырга туры килми. Аларны һәр даим алып бетереп торалар. Biz основном чыгарабыз менә ПМК дишет бездән ташый. Болгар нефть ташый бездән. Ком, Сибиннән бар 20 тонн ташыды Болгар нефть узган ел ташыдылар индалар. Аннары 40-70 тонн ташыдылар. Бу елда менә тоже ком ташыдылар нигә. Үзләренең объект кайда Болгар нефть своя монда торганчы нигә Утакермен Мар, менә ПМК дисет инде бездән основном не ташый, Сибин ташый да, ком ташый инде ул бөтен ниләргә самообложениегә бирелгән акчаларга, нигә җыелган авылларга ташый ул. Аннары түгәреш буталар, плотина төзүләр, анда икәнләш. Шуңа ташыдылар ул Сибинне 40-70. 14 кешелек юлчы җәмгыяте коллективы 8 сәгатьлек эш көне дәвамында уртача 100-110 тонна вак таш әзерли.